mozlardan gına turmuy yazmış. Güzgü jiller fayşağı iseler, Gerçek utuna ışanmamış. Sin dünyada yaşaydıseler, Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. senden siz gül mozlardan gına turmuy süyüp, sağışlarda canlı giyseler, sağnulardan dava şuşu bulur. Sin dünyada yaşaydıseler, Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. haydi. Süyümünü söylep nazlı jilge, Urmagiller görle büseler, Көңіл нұрым бар дүнияға жетер. Сен дүнияда yaşaydıseler, Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. Sin dünyada yaşaydıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşaydıseler. Amin. Biz rahmet Gülnaz. Rahmet. Rahmet. Hayırlı kеш. Солошым қабыл алды. Сізні көру білән. Әллә нинди матур көн бүген, хөрмәтле, кадерле, газиз тамашачыларыбыз, исәннәрмесез, саулармысыз? Хәерле, матур, җырлы, моңлы бәйрәм кичәләре белән сезне. Син дөньяда яши дисәләр дип башладык бүгенге сүз башыбызны бәйрәм ансамбле җегетләре белән бергә иҗат иткән җырларыбызның берсе яңгырады. Әйе, шушы Ходай Тәгалә кушуы буенча сайлаган хезмәтебез, миссиябез аша безгә җырчыларга әлбәттә сез кирәк, кадерле тамашачыларыбыз. Менә шулай табигать Ходай Тәгалә биргән байлык аша мин инде ничә еллар үзебезнең мөселманнарыбыз яшәгән, татарларыбыз, башкортларыбыз яшәгән төбәкләрдә җырларымны, моңнарымны таратып йөрергә мәҗбүрмен генә түгел,
бәхетлемен һәм бик шатмын. Бүген сезнең алдыгызда басып торуым белән. Адам баласы шулай яратылган. Шатлыктан шашып китсә, үзе дә сизмәстән бии җырлап китә. Иңнәренә уйламаганда, көтмәгәндә хәсрәтләр ишелеп төшсә, үзе дә сизмәстән үкси ярсып, йылый җырлый. Җырларым сызытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадәрле җирдә хакыгыз. Герой шагыйребез Муса Җәлил. Сахраларга чыксаң, җырла. Чыгышыбызны ансамблебезнең музыканты Илнур Саттаров иҗат иткән җырларыбыз белән башлыйбыз, дуслар. Сахраларга чыксаң, ялгыз йөрмә, ялгызлык сагыш юлдашы. Яннарыңда үзе булмаса да, уйларыңда булсын җанашың. Сахраларга чыксаң, җырла, тыңлаучысы сайрар кошы булыр. Моңнарыңнан җаның җиңеләер, Йөрәгеңне хушы булыр. Сахраларга чыксаң, җырла, тыңлаучысы сайрар кошы булыр. моңнарыңнан җаның җиңеләер, Йөрәгеңне хушы булыр. Сахраларга чыксаң, бик моңайма, кайгы күрдем диеп артыкта. Мин әйтәсен әнә җилләр әйтә, ят итмәде сине шатлыкта. Сахраларга чыксаң, җырла, тыңлаучысы сайрар кошы булыр. Моңнарыңнан җаның җиңеләер, Йөрәгеңне хушы булыр. Сахраларга чыксаң, җырла, тыңлаучысы сайрар кошы булыр. моңнарыңнан җаның җиңеләер, Йөрәгеңне хушы булыр. Авторны алкыштап алыйк әле, кадерлеләрем. Сахраларга чыксаң, чәчләреңне йомшак сыйпап саба җилисәр. Гомер көйләр зая үтте димә, син сәламәт әле мин исән. Сахраларга чыксаң, җырла, тыңлаучысы сайрар кошы булыр. Моңнарыңнан җаның җиңеләер, Йөрәгеңне хушы булыр. Сахраларга чыксаң, җырла, тыңлаучысы сайрар кошы булыр. моңнарыңнан җаның җиңеләер, Йөрәгеңне хушы булыр. моңнарыңнан җаның җиңеләер, Йөрәгеңне хушы булыр. Йөрәгеңне хушы булыр. Бик зур рәхмәт. Шуннан да менә безнең бүгенге очрашуыбыз, хөрмәтле томашачыларыбыз, табигатьнең иң гүзәл мәле дип саныйм мин 30 май. Табигать шау чәчәккә күмелгән чаклары. Инде без җайлап кына җәйгә беренче адымнарыбызны атлыйбыз. Көтеп алган матур язларыбыз һәм җәйләребезнең бергә кушылган мәлләре. Инде әйтеп үтүемчә без, менә мин үземне белгәннән башлап шушы сәхнәләрдә җырлап йөрим, мәктәп елларынан башлап сезнең өчен җырлыйм.
Илебезнең нинди генә төбәкләрендә, кай җирләрдә генә ничә мең чакрымнар гына үтелмәгән икән. Кайда гына, кайчан гына булуына карамастан, нәкъ менә бүгенгедәй мин һаман кавышыйм, һаман дулкынланам, һаман сезне яратып, өзелеп көтәм. Бүгендә мин сине көттем, кадерле тамашачым. Сине көттем. Сине көттем. Сине көттем һәм көтәчәкмен. Сагышларга сагыштырып бер ай үткәнне дисәм, мин сине күрмәгәнгә 3 көндә 3 төн икән. Сине көтәм, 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 көннең йомгагын сүтәм. Безнең күрешмәгәнгә ай күп вакыт үткән. Син янымда булганда, телем сандугач теге, йөрәгем сөю бакчасы, кыр чәчәгем үзем. Яшелләп яуган яңгырда 3 минут үтте дисәм, сөю учагы дөрләгән 3 көндә 3 төн икән. Сине көтәм, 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 көннең йомгагын сүтәм. Безнең күрешмәгәнгә бит ай күп вакыт үткән. Син янымда булганда, телем сандугач теле, йөрәгем сөю бакчасы, кыр чәчәгем үзем. Hey! Вакыт үлчәмен үзгәртеп, сөюгә сусаган җан, юлларымның, елларымның синсез үткәннәре. Сине көтәм, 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 көннең йомгагын сүтәм. Безнең күрешмәгәнгә бит ай күп вакыт үткән. Син янымда булганда, телем сандугач теле, йөрәгем сөю бакчасы, кыр чәчәгем үзем. Bugün her vakit Şami'nin yarışında elbette kadar dostlar. Beyram Ansamblı, jigitleri. Сине көтәм, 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 көннең йомгагын сүтәм. Безнең күрешмәгәнгә ай күп вакыт үткән. Син янымда булганда, телем сандугач теле, йөрәгем сөю бакчасы, кыр чәчәгем үзем. Йөрәгем сөю бакчасы, кыр чәчәгем үзем. Йөрәгем сөю бакчасы, кыр чәчәгем үзем. Big zor rahmet. Subhanallah. Min moны күтәреп егылып китмәмме соң илсе эркәем. Рәхмәт. Рәхмәт. Вагыз кода, Дилә кодагый. Рәхмәт сезгә. Шушы чәчәгезне кадерләп кенә тотыгыз. Бәхетле булсын, кадерле дусларчыннан да бүген залда минем берсеннән берсе кадерле туганнарым, кодаларым, кодагыйларым, оныкларым, балаларым, дусларым. Шуңа күрә йөрәгем әйтеп торам бит, атылып чыгардай тора. Көндә булмый андый көннәр гомер юлларында. Инде менә хәзер җырланасак җырым
Мен аны әйткәнем бар, инде бүген дә әйтмичә булдыра алмыйм. Без Салават белән туганнар, без бер үк елгылар, 5 айга гына ул олырак дип әйткәнем дә бар. Безнең авыл инде юк кызганча каршы җир шарыннан юкка чыкты. Әмма без һаман ук кайтабыз буш йортларга, җәй айларында, җәй көннәрендә. Менә әле мин 1 ай әнием янында булып, шушы авылда һәрбер буш йортка кереп, тәрәзәләреннән карап, ачык ишекләрне кайырып ачып кереп, елый-елый, җырлый-җырлый йөрдек туганнарыбыз белән. Инде дөнья, тормыш елгалары алай гына да түгел. Безнең бит инде Казаныбызда Идел дулкыннары, аның төрле чаклары була. Иркәләп кенә сыйпаган чаклары һәм ярларга китереп аткан чаклары. Безнең тормышыбыз да нәкъ шулай. Әйе, бу минем гомерем дулкыннары. Якын дустым Альберт Яхшембетовның җыры. Сезнең өчен, дуслар. Дулкыннар булып ага безнең яшәлгән гомер, янып көеп яшәүләрдә калыр бары күмер. Дулкыннар, дулкыннар, ярларга ник кагасыз? Без киткәчтен сагын-сагыз, шаулый, шаулый агарсыз. Дулкыннар, дулкыннар, ярларга ник кагасыз? Без киткәчтен сагын-сагыз, шаулый, шаулый агарсыз. Дулкыннар булып шаулап, дөньяларны шаулатып, җырмың нарына сиз дусларны бигрәкләрдә яратып. Дулкыннар, дулкыннар, ярларга ник кагасыз? Без киткәчтен сагын-сагыз, шаулый, шаулый агарсыз. Дулкыннар, бер кайчан каралмаслар. Бушылашмыйча китеп барсак, һич кенә аңламаслар. Дулкыннар, дулкыннар, ярларга ник кагасыз? Без киткәчтен сагын-сагыз, шаулый, шаулый агарсыз. Дулкыннар, дулкыннар, ярларга ник кагасыз? Без киткәчтен сагын-сагыз, шаулый, шаулый агарсыз. Без киткәчтен сагын-сагыз, шаулый, шаулый агарсыз. Шаулый, шаулый агарсыз. Шаулый, шаулый агарсыз. Бик зур рәхмәт. Subhanallah. Рәхмәт. Дәгә. Дөресен әйтеп сөйләшергә кирәк инде. 57 дип әйтәсе килми әле миңа бүген. Сезгә тем более 65 дип кычкырмагыз. 45. Менә дигән. Хатыныгыз да чәчәк кебек балкып утыра. Бәхетле булыгыз. Инде Кадерле дуслар,
İdil дулкыннарына шағасы келіп кетті, ұзақламай теплоходлар болашақ, сізді шақырып қалабыз, біргәләшіп, идил дулкыннарында тибірәлерге мотор етіп, жырлашып, кейф сафа құрып, шәйлер ішіп, ярларға туқталып, мотор етіп, бәйрәм етерге күләсің, Марат. Исіңе түсті мәлі тегі вақытлар. Шулай, Аллаға шүкір, күңілі вақытларыбыз көбірек болсайды. Шуңа күрә, инде ұзақламай жиләкләрібіз піше башлайшақ. Инде Мамадышқа гастрольға барғаннан, міне біздің шыннан да татар халқы бай халық. Татар ол әлбәтті Африкада да татар деп әйтерге яратабыз. Татарның бар, шын біз саф татарлар деп міне вағыз құдалар аутаралар мұнда. Орша татарлары, Биіктау татары Ғабдылхай, Тоқай татарларыбыз деп шаукәтләр. Тоқайнықыларбыз деп, хақылысыз дуслар. Шын татар, саф татарларсыз. Мен де өзімні саф татарға санайым. Башқұртыстан татары типтер болам мен. Инде біз татарларының қаймағы мишәрләр дейлер. Әйе, мишәрләр? Шулай бит инде, мишәрләр бар ма мұнда? Қаймақлар. Хо-хо! Hem әлбәттә, бик тә дәртле. Миңа бик оралашырға, шырашырға туры келді. Дәртле, киң күңелле безнең керәшен татарларыбыз бар. Бик якын достым Иван Михайлович Егоровны белмәгән кеше юк монда залда әлбәттә. Акбарс банк. Шуңа күрә хәзер җырланачак җырым Фәннүрләргә, Мамадышка, гастрольгә һәм бер уңай әлбәттә кунакта булабыз без. Кайсы якларда кем ягында булабыз. Кунакта булганда шушы җырны Мамадыш керәшене татарлары җырын өйрәнеп кайткан идек. Әйдә берне эздерик әле булмаса. Әнә күрәсеңме? Фәннүр су буенда балдырган, чәчәк атлый калган. Киттекме җегетләр? Кешеләр ди бара, әйтешәнгә, әйдә бездә барыйк әле пешәнгә. Су буенда балтырган, чәчәк атмый калдырган шу. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шу. Узган чакта керми калма, кадер итми калдырмам шу. Киштәдә сатыладыр бистәдә шу. Сезнең белән очрашулар юк иде әле истәдә шу. Сезнең белән очрашулар юк иде әле истәдә шу. Bir usanda kırtulan şu. Attın armaz tuğun tuzmaz isenlikten tuğan şu. Attın armaz tuğun tuzmaz isenlikten tuğan şu.
Диләр әллә син инде. Гөлнара, рәхмәт. Рәхмәт. Бик рәхмәт, дуслар. Рәхмәт. Assalamu alaykum, hurmatli do'stlar, xayrli kech, muhtaram millatdoshlar. Xayrli kech Qozon. Hallaringiz nishik, kayflaringiz nishik? Aybatmi? Meniki de aybat, rahmat so'raganingiz uchun. Hurmatli tomoshachilar, do'stlar, mana endi bugun Xani opaning g'imir bayrami, tug'an kuni. Mana men Xani opaga bugun bo'lak yasarga bo'ldim hali, surpriz. Men chaqirga bo'ldim Xani opaning tug'an kunine, ko'pgina tanilgan populyar ijrochilarni, tatar estrasidan da, urus estrasidan da. Mana hozir o'zingiz ko'rib ketirsiz. Birinchi qonog'imiz Nurlat Mishari, Nurlat Energizeri, Firdus Jamayev. Firdus rahmat. Qazan biri, Misharlar biri. Sayrı ul şeyler deginde işitilmi kezin kız. Eyde sandığa Singine anlayalattın minimi yaşırregimini. Eyde sandığa Singine anlayalattın minimi yaşırregimini. Direk kata Rahmet Bekzor. Firdus, o'zingga bek zo'r rahmat. Shunday motor jirlaring uchun, shulay xalqni suyindirganing uchun. O'zi jirlay, o'zi beyi. Firdus shul qatli qitirib beyi indi. Aytirsingna Firdusning qaysidir jeri bek qattiq qishi tasman. Qarshi olmayintiga. Endi hurmatli tomoshachilar, olg'a taba davom etamiz. Kelasi qonog'imiz Varsha ayaqlarından, Varsha'nın mыңлы sandıqaşı. Шалтыратырға болдым, айтам Рустам абай. Xani апаның туған күні келіп құтлап кетейінді, пожалуйста, айтам, по-братски деп енді. Варша келмеді, ярар брат, келем дей, пожалуйста дей. Екінші қонағымыз Рустам Закиров. Қайырлы кеш Қозан, сендерімізсіз. Bir gelip, сендер көрмек. Zanggar gülmağının zangarlığın hatırlata ayaz küklerini dinleyi irge süzler aşarı künelimin sırlı Yüreğimdey otlar yağar O yıllarını kilerlesin Rahmet Beyzor, güneşimde matoşlar, sen gülme Үзіңе бек зор рахмет, Рустам абай, тыңлап келгенің үшін, хөрмәт еткенің үшін, бек зор рахмет. Баянға особенно да мұңлырақ жырлайды, көңілге өтіп кірілік. Енді хөрмәтлі тамашашылар, мұның біләңіне бітмәді, әлі бит Мәскәу қонағы бар. Дышто сен, Татарстанға түгіл бит, Мәскәу сылай. Шунда телефонын ақтардым да келіп шықты Борис Моисеев номері. Келмәгіз дұрыс айтам. Башқалар занят, гастрольда ерейбізділер. Шунын үшін шалтыратырға болдым, айтам, Боря, братан, поддержим, айтам, приезжай в Казань, Xani апаның концертім, айтам, жырлап кетейін қытылап, шын көңілден. Ладно, братан, приеду.
Мына қазір өзіңіз көріп кетірсіз. Блондин Борис Моисеев. Боря, рахмет. Казань, я люблю вас, дайте ручки, дайте ваши мерки. О, поехали, звездочка алая. Звездочка упала на мою ладонь, ведь ее не стало, только жжет огонь. Я искал желание сразу загадать, снова расставание и не по мечтам. Звездочка упала на мою ладонь, ее не стало, только жжет огонь. Я искал желание сразу загадать, снова расставание и не по мечтам. Где же ты, где, звездочка алая? Где же ты, где, искорка малая? Где же ты, где, чувство глубокое, счастье далекое? Где же ты, где? Где, в Караганде? Поехали, Казань! Дайте мне ручки, дайте ваши мерки. Спасибо большое, я люблю вас, Казань! Өзіңе бек зор рахмет, Борис. Икенші Темаев болған бұл. Өзі жырлы, өзі бей. Молодец, енді әтнем словом. Енді құрметлі тамашашылар, міне соңғы қонағымызға келіп жеттік. Шақсан өзім яратқан жыршы. Татарстанымыздың мұңлы сандуғашы. Татар ақаны. Илхам аға Шакиров. Илхам аға рахмет етіңіз. Оқ, мұлы нешіп кейбет күні шапаттасып кетіп көргелі. Мандарак кел. Көпме қорысам да қарап қоймын, үйділ бұйы қойын орынам. Олар жетеклешіп елін ойып, шығар түсіні үйдір ярына. Мен яраттам сөзіні құрдышларыны, үрмет еткен көбек яраттам. Шуңа көрет өзге бағышланыған, жүрек жырларымны яңғыратам. Мен яраттам сөзіні құрдышларыны, үрмет еткен көбек яраттам. Шуңа көрет өзге бағышланыған, жүрек жырларымны яңғыратам. Рахмет бек зор. Рахмет. Мұның қаплы кереп медіріп пүстек жырладым. Міне бір шыққан 20 жыр жырлайым енді. Кілме дұрыс айтам. Күйлесті жыр, бек матыр бір жыр, біздің ол деп аталап. Шыны шынлаттырып, ол сөйтіріп бұнап жүйіп көрі қайдары. Бұл әлбәтті Тариян түгі, сен Тариян қошаты бұны. Uyunu Taryan garmununu tüllerine batmasın şu uyur düzeklerin ezip kızlar yıkılar yatmasın uyur düzeklerin ezip kızlar yıkılar yatmasın. Oh mala nişkete. Böyle bir durlayıp da gidelim. Koşul basıp durma.
oyunu talyan garmununun yigitler jurulab ütsün şu tuğan avulundan kütükenler işitip yaşın tüksün tuğan avulundan kütükenler işitip yaşın tüksün tuğan avulundan kütükenler işitip yaşın tüksün tuğan oğlundan kütükenler işitip yaşın tüksün. Rəhmət bek zor. Şoyartım 20-30 jartı gülüp 2 önejdir buldu. Rəhmət bek zor. Qadir şoşu motor saqnabız turna şoqrasım kelip bek tağlı jigit ungan bulgan Marcel Zakirov şayda birattan kel. Біргәләп кызлар жырлыйбыз. Татар кызы залда отырган барлык татар кызларына багышлап жырлыйбыз. Киттек дуслар. Әйдәй Нурлыстым шабрак. Баш астыннан көзін сирпіп қарый бегірек сірлі итіп жандәдәттер қозғала. Яратса яритә білә, вәғдә бирсә кеттә білә, бізнің шибәр қызы балай. Хәттірлерін қалдырылық, сөз әйтмәгісіз аңала, сөз әйтмәгісіз аңай. Хәттірлерін қалдырылық, сөз әйтмәгісіз аңала, сөз әйтмәгісіз аңай. Ярар микән дия, қысқа юбкаларда кие, алышмасқа өз ара. Заманша отларға керек, әдәпні сақларға керек, ишләсінсін қыз балай. Татар қызы бигрәк тыйнақ, сәбәпсіздә қыз аралай, сәбәпсіздә қыз арай. Татар қызы бигрәк тыйнақ, сәбәпсіздә қыз аралай, сәбәпсіздә қыз арай. Танцуют все. Әйдәгіз менің білән біргеләп, бейіп алабыз, туынларыңыз жазылып бітір. Әйдәгіз, әйдәйді. Қазағы да, қырғызы да, өзбәгі дә бик қызыға, татарлардан қыз ала. Татар қызы бигрәк шибәр ғашық етті баршабызны, көз тидірмек біз аңа. Ике битті пішкен алма, қияш кебек қызарала, қияш кебек қызара. Татар қызы бигрәк тыйнақ, сәбәпсіздә қызарала, сәбәпсіздә қызара. Әйдә, Марсы. Баш астыннан көзін сирпіп, қарый бигрәк сірлі итіп, жандәдәттер қозғала. Яратса яритә білә, вәғдә бирсә көтә білә, бізнің шибәр қызы балай. Хәттірлерін қалдырылық, сөз әйтмәгісіз аңала, сөз әйтмәгісіз аңай. Хәттірлерін қалдырылық, сөз әйтмәгісіз аңала, сөз әйтмәгісіз аңай. Бигрәк шибәр қызы балай. Марсель Закиров. Рахмат бик зор.
aqan suday deysin isken jilday deysin uftana balalarga qara gelemine budi uylanasın özüngni tanıp qartlık kiledi qaygırmasın yaşlık ötedip mümayma bäxetlerek bulsun aldağısı uzğan ömür uzğan bulayda bäxetlerek bulsun aldağısı uzğan ömür uzğan bulayda Tırpan ağaç urmanı kader Sin düzügen yırdılar bernişe Balalarım üzgen burış bitgen Yaşa hazır payı belmişe Qartlık iledip qaygırmasın yaşlık ötedip mümayma bäxetlerek bulsun aldağısı uzğan ömür uzğan bulayda Demişe qalğan deysin sözler İzge eşke vaqt jitmegen Sebep izlegenşe yamadan Yaşi başlağım ötmegen Qartlık iledip qaygırmasın yaşlık ötedip mümayma bäxetlerek bulsun aldağısı uzğan ömür uzğan bulayda qartlık iledip qaygırmasın yaşlık ötedip mümayma bäxetlerek bulsun aldağısı uzğan ömür uzğan bulayda bäxetlerek bulsun aldağısı uzğan ömür uzğan bulayda uzğan ömür uzğan bulayda Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Инде хөрмәтләп, матур сүзләр әйтәсем килә. Хани апа, исәнлек, саулык Хани апа сиңа алдагы көннәреңдә ак бәхетләр, жан тынычлыгы, күкләрең аяз булсын, җаннарың тыныч торсын, теләкләр калам. Гомер бәйрәң белән, туган көнең белән. Бик зур рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Инде сез Роберт абый Андреев язган иҗаткан җырны тыңлап үттегез. Яңадан яшә дигән килә җырга күчкәндә бик позитив җырларны сезгә бүләк итәсем килә. Анарга инде хәйрмәдә клипында күрсәтерләр. Килмә дисең.
көрүдө гашык болдum нишлетим yüreğimni Sen meni anlamışa üzlesin özegimni Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Emri bire olmayın bağrım yüreğim tınlamay Senin niler uylağanı ul hiçkine anlamay Kilmedisin üzmedisin bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Kilmedisin üzmedisin bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Aptıraşta kaldım indi iki ut arasında Kilmeyirme diyen sayın seyivim artağına Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Kamşatkı hallerin şıganda ibetme Bir görüde karşı buldum nişledim yüreğim Sen beni anlamış ya üzlesin özegimini Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğimde Kilmedisin üzmedisin kağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğun o yüreğime Халыкара конкурслар лауреаты Рафаэль Якупов. Бик зор рахмат, hayırlı işler. Талантларның язмышлары авыр. Чөнки алар гайре табигый. Дөнья балалары арасында я дивана сыман, я үги. Туры булсаң, нигә кәкре диләр? Кәкре булсаң, нигә төс түгел? Нигә инде мөгез чыгарасың? Нигә безнең кебек без түгел? Талантларның күңелләре нечкә. Сындырып та була, кимереп, сыйдырып та була бүгенгенең калыбына туры китереп. Ахыр чиктә үтереп тә була. Тик терелтеп булмый кабаттан. Талантларга зинхар кагылмагыз. Үзләренчә булсын талантлар. Башкортстанның халык шагыйре Әнгам ага Атнабаев, Хәния апаның якташы. Бик күп премиялар лауреаты. Әле менә күптән түгел генә Әнгам Атнабаев премиясына лайык булган Татарстанның халык артисты Хәния Фәрхи Бектахирова. Рәхмәт. Бақчаларға кірдік біз, гүлләр үзіп жүрдік біз. Шул гүлләр шахид болды, вәгъдәләр бирештік біз. Бергә чаклар, рәхәт чаклар, гөрләшеп һич туймыйбыз.
Талға қонған бұлбұлларының мұңлы жырын тыңлайбыз. Бірге шақлар, рақат шақлар гүрлер еш тоймайбыз. Талға қонған бұлбұлларының мұңлы жырын тыңлайбыз. Рәхмәт сиңа барсы өчен, рәхмәт сиңа күз нурым. Бәхет хакын түлләр өчен, җитмәс калган гомерем. Бергә чаклар, рәхәт чаклар гөрләшеп һич туймыйбыз. Талга кунган булганның моңлы җырын тыңлыйбыз. Бергә чаклар, рәхәт чаклар гөрләшеп һич туймыйбыз. Талга кунган булганның моңлы җырын тыңлыйбыз. Бәхет uşağı, син шул uşaq жылысы, сақлағанға сөндірмейші рәхмәтіңнің ұлысы. Бірге шақлар, рәхәт шақлар гүрләшіп еш тоймайбыз. Талға қонған бұлбұлларның мұңлы жырын тыңлайбыз. Бірге шақлар, рәхәт шақлар гүрләшіп еш тоймайбыз. Талға қонған бұлбұлларның мұңлы жырын тыңлайбыз. Талға қонған бұлбұлларның мұңлы жырын тыңлайбыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйе, кадерле дуслар, шулай. Бу фани дөньяларда тәнеңә, җаныңа, йөрәгеңә, күңелеңә якын кадерле кешеләрең белән бергә матур итеп гомерләр үткәрүләргә нәйләр җитә. Менә әле сез экранда безнең соңгы сөю дигән җырыбызга иҗат ителгән клиптан күренешләр күрдегез. Әлеге җырланылган җырыбызга шушы мизгелдә без аны салдык. Тик дөнья булгач гел генә аппак булып тормый шул, агы да була, карасы да. Шуңа күрә менә шулай Туфан абыйның бер мин аны моннан сәхнәдән әйткәнем дә бар инде, бүген дә әйтеп үтәсем килә. Без бик нык аралашып яшадык Туфан ага белән. Аның әйткән сүзләре, аның биргән киңәшләре, аның җыр теллелеге, шаярулары һаман да әле минем күңелемдә мәңге онытылмаслык эз калдырып сакланыла. Берсендә шулай Гөлназ Сафарова аңардан интервью ала. Инде без барыбыз да беләбез, Нәҗибә апа Ихсанова ике олуг шәхес халкыбызга хезмәт иткән. Менә сез ди Туфан ага, Нәҗибә апа белән икегез дә безнең халкыбызның шундый зур кешеләре, халык ярата, хезмәт итәсез. Сез менә кухняда ничегрәк? Инде күз алдыма китерәм Туфан аганың хәйләкәр генә елмаеп торганын, калын күзлеге аша. Хей, сеңлем, ул бит бер без генә түгел Нәҗибә апаң белән. Менә бер немец философы да әйткән. Ир белән хатын 20 минут бер-берсе белән аралашканнан соң, 21нче минутында барыбер я ире, я хатыны бер-берсенә каршы сүз әйтә дип. Без Габдулхай белән 24 сәгать кенә бергәбез тәүлегенә. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Шулай булгач күз алдыгызга китерәсез инде. Түзәргә кирәк балам дип юкка гына җырламыйм. Әмма бу зарлану дип уйламагыз, кадерле дусларым. Тик шулай да менә шулай сөйләшеп утырганнан соң якташым, ансамблебезнең музыканты, композиторыбыз Илнур Саттаров белән
тиз генә бер җыр язып аттык. Шушыны тәкъдим итәргә рөхсәт итсәгез, кадерле дуслар, кемгә багышланганын һәркем үзенчә аңлар әле. Ачуланма миңа, ачуланма. Сиңа тагын авыр сүзләр әйттем, аңламый да калдым сизмидә. Тел ярасы, тән ярасы түгел, төзәлми шул җаныда тиз генә. Ачуланма миңа, ачуланма, кырыс булган көнем бар беләм. Беребез дә ак фәрештә түгел, кояшта да таплар бар беләм. Ачуланма миңа, ачуланма, кырыс булган көнем бар беләм. Беребез дә ак фәрештә түгел, кояшта да таплар бар беләм. Шулай шул, Гайсә. Тормыш мәшәкате диеп кайчак, оныттырдың сөю сүзләрен. Миңа карап уйлайсыңдыр инде, үзгәрде диеп үзгәрде. Ачуланма миңа, ачуланма, кырыс булган көнем бар беләм. Беребез дә ак фәрештә түгел, кояшта да таплар бар беләм. Йөрәгеңә тагын яра салдым, гынаһлары булсын үземә. Гафу итәм дисең, бит кайчак, гафу итә алмыйм үземдә. Ачуланма миңа, ачуланма, кырыс булган көнем бар беләм. Беребез дә ак фәрештә түгел, кояшта да таплар бар диләр. Ачуланма миңа, ачуланма, кырыс булган көнем бар беләм. Беребез дә ак фәрештә түгел, кояшта да таплар бар диләр. Беребез дә ак фәрештә түгел, кояшта да таплар бар диләр. Кояшта да таплар бар диләр. Ачуланма, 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 Ачуланма инде. Ачуланма. Рәхмәт, рәхмәт, Рүгат, рәхмәт. Бу Каплыкыйга поддержка белән мендеңме? Икебезгә дә рәхмәт. Ак бәхетләр. Исәннәрмесез. Бик зур рәхмәт. Рәхмәтләр яусын. Эй, Тәлгат. Рәхмәт, Тәлгат Худа, рәхмәт. Бер уйласаң, исең китәр дип әйтә иде безнең Джойлат компаниясының генерал директоры бар, безнең гаилә дустыбыз Салих Харисович Аитов. Исең китәр. Кемнең әле бәхетенә шулай тия, туган көненә берсеннән берсе асыл иратлар кочак-кочак чәчәк белән. Менәләр, ә? Эй, яратам мактанырга. Мактанмыйм, горурланам, рәхмәт, дусларым, туганнарым. Бик зур рәхмәт. Ихлас күңелемнән сөенәм, горурланам, шатланам. Менә шушындый тамашачыларым, дусларым, туганнарым, кодаларым, кодашаларым булуы белән чынлап та һәм тугры тамашачыларым.
Инде менә дөресен әйтим. Әйтеп үттем инде 24 сагать кенә без бергә без Габдулхай белән төрле чаклар була, иң бәхетле чакларыбыз да була. Капма-каршы шулай бәрелешкән чакларыбыз да була. Сәхнәгә чыгар алдыннан менә күп сөйлисең, монсын сөйләмә, монсын сөйләмә, монсын сөйләмә. Сез белсәгез, кызлар, нинди утлы тавада минем басып торганымны. Менә шушы сүзне сөйләмәскә кушты, әмма мин әйтмичә булдыра алмыйм. Чөнки ишетеп торсын. Җитди итеп әйткәндә, кадерле дуслар, менә ел сайын нишлисең, шушылай туры килә, шушы сәхнәләрдән мин үземнең иң бәхетле мизгелләрем белән уртаклашудан алып, хәсрәтләремне дә әйтмичә китәрмим. Иң узын, иң ерак, иң көтеп алган гастрольләребез булды апрель ахырында, май башында. Сибир якларында. Сибир яклары безнең анда Башкортстаннан шул тиклем күп безнең якташларыбыз, туганнарыбыз. Татарстаннан шул тиклем күп татарларыбыз. Менә анда инде көн сайын шалтыратып көтеп торган абыем бар иде минем, Шамил абыем. Әзмәүрдәй озын буйлы, менә шулай һаман үзебезнекеләрне тагын мактарга яратам. Шибәр, асыллардан асыл ирмен дигән ир заты иде. Көндәш сөйләшеп торабыз, шалтырашып торабыз, шәһәрдән шәһәргә күчәбез. Шамил абый минем килеп җитәм, Нягин каласында яшиләр иде алар. 3 көн кала, Хания бездә апайым дип сөйләшәләр. Хания апай, кил, каршы алам. Бүген мин Ханты-Мансийскига барам әле больницага. Менә шулай иттереп 3 көн үтте дә, хәбәр килде, абыем юк. Миңа барып Ханты-Мансийскидан, моргтан аны озатып калырга туры килде. Ә мин гастролемне үзәргә һич кенә дә ничә мең чакрым, 3000 чакрым узып бардык бит. Ансамблем бар. Туган якларыма, әниемә, энем Салаватка озатып калырга туры килде. Менә шушы инде ул тормыш. Бер шатлыгы, бер хәсрәте. Хәсрәт күргәннәргә сабырлык итәргә кирәк. Чөнки менә күз алдыгызга китсәгез, аның яшәгән шәһәренә чыгып сәхнәдән җырларга кирәк булды миңа. Һәр бер көнне үзем еламыйсың Хания дип елмаям, ә моннан мөлдерәп күземнән яшага. Бәхетле иде язмышлар. Хәсрәтләнде безнең башлар. Кызганмагыз. Юатмагыз. Сабырлык теләгез, дуслар. Хания апай сүзләре. Бу минем дөньям. Dünyam tügəl gənə dip maqtanmayım. Бар инде ул қырын яқлары. Дүниям тügəl gənə dip maqtanmayım. Бар инде ул қырын яқлары. Aşı jiller isep kaldırapkın, buzlu yağmur yağgan şakları. Aşı jiller isep kaldırapkın, buzlu yağmur yağgan şakları. Dünyam tügəl gənə dip maqtanmayım. Süsüylərlik bulmay həllərim. Dünyam tügəl gənə dip maqtanmayım. Süsüylərlik bulmay həllərim. Kökə tüzgən yaqı Yıldızlarday yaktılardan yaktı günlerim. Üstüzgün yaktı Yıldızlarday yaktılardan
yaktı tünleri. Dünyam tügelgine dip maktanlıyım. Körsünüler bula bu varlık. Dünyam tügelgine dip maktanlıyım. Körsünüler bula bu varlık. Şekerli şağıda Yok diyelim, kızlar var usta uvarlık. Şekerli şağıda yok diyelim, kızlar var usta uvarlık. Dünyam tügelgene dip maktanlıyım. Zarlanmayayım da diyen yazmışlar. Dünyam tügelgene dip maktanlıyım. Zarlanmayayım da diyen yazmışlar. Yemeli şapları var, yaslar gerek, Yelim tik tulu sağışta. Yemeli şapları var, yaslar gerek, Yelim tik tulu sağışta. Yelim tik tulu sağışta. Yelim tik tulu sağışta. Ләлә, қайтып жеттің. Шатмын. Бик зур рахмет. Америкадан башлап қайтты концертімізге, Ләлә достым. Рахмет. Миләүшәдән, Миләүшә Ләбибнән сезгә бик зур рахмет. Бик шатмын күрүемә. Миләүшә чәчәкләре. Ә менә булса, берсеннән берсе затлы кунакларым. Рахмет, Наилә. Рахмет. Дорогая Хания, от всей души поздравляю тебя с днем рождения. Очень рада, столько много народу пришли. Они каждый принесли свою частичку любви. Ты купаешься в любви зрителей. А это моя маленькая частичка. Всегда тебе полных залов и здоровья. И сән бол, и мин бол. Рахмет. Наиля Галявиева, художницабыз безнең Габдулхайның туганнан туган сеңелесе. Бик күренекле рәссамыбыз безнең. Рәхмәтләр яусын. Аның инде миңа бүләк иткән картиналарыннан, курчакларыннан үзенә бер музей басып тора өйебездә. Рәхмәт, уңышлар, иҗади уңышлар. Сезгә барыгызга да тагын бер кат рәхмәт, дуслар. Менә хәзер җырланасы җыр менә уртага чыгып басты бит әле, барыгызга да хәзер әнә чыгып басты дисәм, күз тидерергә мөмкин. Шушы сабыйма, Ясминәмә, Әминәм бүген залда утыра. Иң кадерле зур байлыкларыбыз. Кодагыем моннан 2 көн элек миңа бер җыр китереп кулыма тоттырды. Нәрсә иттереп программалар эшләнә ул, кадерле дуслар. Бүген өйрәндем генә әле мин Ясминәкәем. Син киләсең дип концертка ялгышсам гафу итәрсең, ярыймы? Әз генә күз салып кына җырлыйм. Балаларым минем,
yürek, pərələrim, təslimə Xudağı repertuarından. Bugün yine İran'ı bittim öyle kutlarım. Ömür bula gittim, bəxtləri bulsun deyip gene. Hem uzattım seni zor yollarga, yazmış kaya olsun deyip gene. Saklap yürüsün fatihalarım, mümin bulsun yürür yollarım. Balam Yıptibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Saklap yürüsün fatihalarım, ilmin bulsun yürür yollarım. Balam Yıptibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Elektrip bina olalar jigitler de. Gitsini güller gibi qarab, terbiyelep güne üstürdüm. Damarların ıqla bulsun deyip, yaşav üçün sina güç birdim. Saklap yürüsün fatihalarım, ilmin bulsun yürür yollarım. Balam deyip dibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Saklap yürüsün fatihalarım, ilmin bulsun yürür yollarım. Balam deyip dibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Bağlarımızga, gazizlerimizge doğa bulup barı birsin. Kuz alması, kuz parası kebek, kadirli de balla azize. Dilekkeyim başkayına hasret, kaygı sağış gelmesin bir de. Saklap yürüsün fatihalarım, ilmin bulsun yürür yollarım. Balam deyip dibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Saklap yürüsün fatihalarım, ilmin bulsun yürür yollarım. Balam deyip dibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Balam deyip dibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Balam deyip dibe yüreğim, kabul bulsun her bir dileğim. Matlılarımdır lan benim. Balamdır lan. Allah kızım, yıldızım benim. Bäxitli bulasız, kuz tiydirmezsin, kulağıyım rahmet canına. Alkışlar, dostlar. Alyushka.
Aliya kızım tugul bu bizning ansamblimizning kelini. Ferit Minglibаевның kompozitorimiz, to'g'ri rejissyorimiz. Hem bizning to'g'ri tomoshachiimiz. Rahmat Vigzor. Baxtli bo'l. Oy rahmat mening motor qizim. Shashagim, sen o'zing shashagim. Subhanallah. Ay. Менә шушы мизгелләр өчен әллә нинди авырлыкларны, әллә нинди кыенлыкларны атлап түгел, чабып, дулкыннарны гизеп үтәрлек мизгелләр бит шушы сабыйлар өчен мин инде әйтмичә булдыра алмыйм. Бу җырымны мин бигрәк тә бүген ныграк ышанган идем, кодагыем. Без бәби көтәбез. Кичә срогы иде. Малай ялындыра әзрәк. Алия без өченчегә безгә Алла бирсә алдан кычкырган күкенең башы авырта диләр. Аның өчен түгел. Бу изге әйбер, халык алдында әйтелгән әйбер. Исән сау булсыннар икесе дә. Инде бүген иртәгә дип көтеп торабыз. Инде өметләнгәнен бәлки минем туган көнемә туры килер дип кем белә әле бит. Сагат төнге 12 тулмаган. Ансы да булырга мөмкин. Менә шушындый диңгез дулкыннарында киселә-киселә, иркәләнә, алга гомерләребез дәвам итә. Менә беренчедән менә балалар дигәч, аңладыгыз, кадерле дуслар, минем бик тә хөрмәт иткән гаилә бар. Ул Маликовлар гаиләсе. Мин үземне белгәннән башлап Рөстәмнең җырлаганына мөкиббән китеп иң яраткан җырчыларымның берсе. Инде мин һәйкәл куяр идем. Кичкенә генә сабый чакларыннан башлап. Ничек алар аяк атлап киттеләр Муса белән Гайса. Безнең гүзәлебез музыкаль мәктәпкә йөртте. Консерваторияларга кертте. Инде махсус безнең концертыбызга кайтты Муса Маликов. Нахаду уйный күрәсезме? Репетициясыз ул кичәдән башлады менә безнең репетицияга вакытыбыз булмады. Һәм Гайсаны инде монда бу сәхнәгә инде сиңеп калган әйме. Нәфкать белән дә беләсез. Үзе бер курчак дип кенә йөртәләр анда инде. Шуңа күрә мондагы кызларның йөрәкләрен мин аңлыйм. Мине тыңлап, хөрмәт итеп, яратып килгәнегез өчен сезгә җегетләр бик зур рәхмәт. Бүген залда сезнең әниегез Гүзәл Маликовага алкышлар. Ана булса шундый булсын. Рәхмәт Гүзәл сиңа бик зур. Игелекләрен генә күр балаларның. Бирәсең таңгытым бирмәдә. Ой, минем матур кызымдыр, инде йөрәгемнең парәсе күземнең дөрдер син минем. Инде, кадерле дуслар, бу җырны сезнең ишеткәнегез дә бар. Күп сөйләп тормыйм. Менә бүген залда безнең зур кунагыбыз Яңа гасыр телевидениесында бик зур эш эшләгән кеше Габдурахман Абсаламовның әле бер генә эше турында, иҗаты турында әйтеп үтәм. Ак чәчәкләр романы буенча нәфис фильм төшерде ул. Милоша Ләбиевна Айтуганова. Менә шушы фильмнан кичкенә генә бер өзек һәм дә инде төп героиня Гөлшаһидәне тәрбияләп үстергән Сахиб Җамал Тути роленнән бер җыр. Яшәргә кирәк, балам. Иҗатыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт, Милоша Ләбиевна. Сикәлтәле шыма юллар бик сирәк. Атлаулы шушы юллардан тайпылмый бару кирәк. Ул чәчәк аталанла, ак чәчәк ата балам. Язмышлар ул бик катлаулы, яшәргә кирәк балам. Ул чәчәк аталанла, ак чәчәк ата балам. Язмышлар
Yazmış bizini her şahsını Kamışılap hatta kıynıy Düze alsan barısına Bir kıymet hakkın tüli Ol şeşek atalanla Ak şeşek atabalan Yazmışlar bir patlavlı Yeşerge girek bala Sabırdı sarı altın deyip yokka sanalmağan Zinnetli ve yaxşı kişi sabırlardan sanalğan Ol şeşek vaktalanlar, ak şeşek vaktalan Yazmışlar bir patlavlı yeşerge girek balam Ol şeşek vaktalanlar, ak şeşek vaktalan Yazmışlar bir patlavlı yeşerge girek balam Yazmışlar bir patlavlı yeşerge girek balam Бик зур рәхмәт. Рәхмәт алкышларыгызга дуслар. Бу алкышлар әлбәттә яның иң күп өлеше Миләүшә Бибунага, аның командасына, әле кем белә киләчәктә шушы командалар һәм без дә килеп беләгербез бәлки яңадан яңа шушындый иҗатларыбыз белән сезне сөендерергә насыйп булса иде. Хәйрдәгә дә калыгыз. Рамазан айында. Рәхмәт дуслар, рәхмәт туганнар дип. Иң яраткан сүзләремнең берсе туганлык хисе ул. Бер нинди акчага да сатып алып булмый. Бер-беребезнең кадерләребезне генә белеп яшик әле. Кадерле туганнарым дип, туганнарыма багышлыйм. Кадерлеләрем минем. Каннар уртак булганлыкка тартыла кеше жаны Каннар уртак булганлыкка тартыла кеше жаны Күрдән булсын урыннар, онытмый туганнарны, онытмый туганнарны. Күрдән булсын урыннар, онытмый туганнарны, онытмый туганнарны. Туганлыктан да изге хис дөньяда тагын бармы? Туганлыктан да изге хис дөньяда тагын бармы? Яраткандай сөйгән ярына, яратып туганнарны, яратып туганнарны. Яраткандай сөйгән ярына, яратып туганнарны, яратып туганнарны. Уртаклашыгалар белән булган шатлыкны зарны. Уртаклашыгалар белән булган шатлыкны зарны.
Yaktı yüzler kulaş şehir, karşılık tuğanlarına. Karşılık, karşılık, karşılık tuğanlarına. Yaktı yüzler kulaş şehir, karşılık tuğanlarına. Karşılık, karşılık, karşılık tuğanlarına. Саклык, яклык, якын итик, кан кардаш булганнарна. Саклык, яклык, якын итик, кан кардаш булганнарна. Кайгыртып зурлы баларна, кадірлі туғанларна. Кадірлі, кадірлі, кадірлі туғанларна. Кайгыртып зурлы баларна, кадірлі туғанларна. Кадірлі, кадірлі, кадірлі туғанларна. Құдалар, Кайгыртып зурлы баларна, кадірлі туғанларна. Кадірлі, кадірлі, кадірлі туғанларна. Кайгыртып зурлы баларна, кан кардаш булганнарна. Кадірлі, кадірлі, кадірлі туғанларна. Кадірлі, кадірлі, кадірлі туғанларна. eyde kızım. Ay kıda. Рәхмәт Шамил кыдам. Менә шулай. Әминәбез, Ясминәбез безнең каннарны бутап бетерделәр. Иң якын кадерле туганнар без инде без бүгенгесе көнне. Аллага шөкер. Шушы ике сабыебызда безнең каннар. Оппа, мон Субханаллах. Гайрат кыда. Рәхмәт Гайрат. Менә. Монда нәрсә? Поздравляю. Целую, полетел. Әлки Ради кустым. Рәхмәт. Әлки Бишәре. Рәхмәт дустым, гүзәлгә сәлам. Менә нәрсә икән беләсе килә башлады да соң түзәм инде. Яраткан кадерле Хәния апабыз. Сезне чын күңелдән менә бәйрәм ансамбль егетләре коллективыннан гомер бәйрәмегез, туган көнегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, ак бәхетләр, гаилә бәхете, гаилә тынычлыклары. Балаларыгызның рәхәтен күреп яшәгез. Балаларыгызның балаларын рәхәтен күреп яшәргә насыйп итсен иде. Иҗат юлыгыз бер кашан да саипмасын. Шундый матур, моңлы тавышларыгыз белән, яңадан яңа җырларыгыз белән халыкны безне сөендереп яшәгез. Һәр вакытта да шундый көләч йөзле, шат күңелле булып калыгыз. Гомер буе биеп яшәгез, Хәния апа. Рәхмәт егетләр. Belmin, Bolgaralmin. Рәхмәтләр яусын. Күп еллар бергә менә шулай җырлап биеп, ничә мең чакрымнарны, ничә мең халык алдында бергәләшеп чыгышлар ясарга насыйп булсын. Сезнең белән бергә мин сезне бик нык ихлас күңелдән яратам. Үземнең балаларым кебек сез миңа һәр берегездә сездән бер кашында начарлык, начар караш күргәнем булмады һәм булмасын да. Сез беләсез, Габдулхай абыйгыз белән без сезнең өчен җан атып торабыз, ярдәм итәргә торабыз. Сез үзегез дә нәкъ шундыйсыз. Бәхетле булыгыз үзегездә. Һәм дә инде биеп яшигәле. Әйтәле якташ, үздер әле булмаса. Инде бүген бу бәйрәмдә залдагыларның да бийселәре килеп утырадыр. Табаннары кычытып. Киттекме?
rəxətlənib biyirgə nasib bulsun. Günlər şulay bəyram bilən, biyulər bilən bulsun. Biyu bilərin işitsən, tügərəkə şıq eylən. Bilməsən də biyi күngilgə kürsə bəyram. Biyu bilərin işitsən, tügərəkə şıq eylən. Bilməsən də biyi күngilgə kürsə bəyram. Ömür ütmey biyulərsiz, bəxtli bilgən. Biyib күңіл aşa bilgən, ormaşı күgünə мінгən. Biyu küylərin işitsən, tügərəkə şıq eylən. Bilməsən də biyib күңілgə görsə bəyram. Biyu küylərin işitsən, tügərəkə şıq eylən. Bilməsən də biyib күңілgə görsə bəyram. Жырладық та, Бийедек те. барысын өз еттігіз. Ә Қазір достар, тәнәфіс.
gangsta style. Musa һәм Гайса Маликовлар. Каршы алыгыз, Musa Malikov. Malatada quyosh chiqa, quyoshni salamli kun, sovmi quyosh sunmas ushaq. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Telash qashan iymon bergan, söyükli tuğan tilim, o'z tilimda senga salam. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aşık baxtli şeklarim, baxtli bulsan har kim. Ey qardoshlar, millatdoshlar, assalomu alaykum, assalomu alaykum.
Муса Маликов. Бик зур рәхмәт. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Гомумән бик зур рәхмәт шушындый алкышларыгыз белән мине каршы алганыгыз өчен. Әлбәттә, минем мондагы бүген басып торуым шушы сәхнәдә зур рәхмәтле кешем бар. Бу Хәния апа Фәрхи. Чөнки ул булмаган булса, мин бүген монда басып тормаган булар идем. Ул мине махсус рәвештә Франкфурт на Майне шәһәреннән бүгенге бәйрәменә чакыртып алды. Шуңа күрә сезнең исемнән һәм үземнең исемнән зур рәхмәтемне белдерәмен. Зур рәхмәт. Хәзер инде мин сәхнәгә энемне чакырасым килә. Халыкара конкурслары лауреаты Гайса Маликов. Бик зур рәхмәт. Мин инде Хәния апаны тоже туган көн белән котлыйм. Аңа саулык, сәламәтлек. Менә инде хәзер Муса абыйм язган җырны җырлап үтәсем килә. Бүтән хатын-кызларга багышлап, Хәния апага багышлап. Менә инде. Поехали. Қошың қора, көзің қора, дәшсәм yüzің қызара. Әйтші еркем қойшың ғына, оңлашырбыз өзара. Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Сүймим дейсің, яратсам яратмыйсың. Яңа ярлар табам дейсің, ятларға қаратмыйсың. Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Қойтар дейіп кімлерге ялынырсың? Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Кірпіклерің бигрәк өзін әлі ялғатасың ма? Миңа булган мәхәббәтне шулай аңлатасың ма? Муса һәм Гайса Маликовлар. Безнең якта чыршылар күп. Җилләргә бөгелмиләр, давылларга сыгылмыйлар, кышларга бирешмиләр. Зарланмыйча яши алар, кайгыны эчкә йотып. Аусалар да авалар тик башларын текә тотып. Минем ата-бабаларым шул чыршы нәселеннән.
Шыршы халқы ғырур була. Муйыныңа асылынмам, бөгелмәм җилләреңә, сығылмам дауылыңа. Жеңіллеккә түзу қиын, түзәрмен авырына. Мин шыршы нәсіліннән, муйыныңа асылынмам, кит әйдә. Тодар қотын қыз жыршылар арасында бірден-бір 17 ел рәттен алтын барс халықара премиясы лауреаты Хания Фәрхи Биктахирова. Yazlar bulup gelip kırgan idin, Güzler bulup gidip barasın. Yırağaya bara, yırağaya, Kızның mühabbetinin orası. Güzler bulup gidip barasın, Sen sonlu yaprak bulup talpınır. Yüreğimde minin dürlep yana, Kızgı uşaklarının yolkını. Güzler bulup gidip barasın, Sen sonlu yaprak bulup talpınır. Yüreğimde minin dürlep yana, Kızgı uşaklarının yolkını. Yırağaya bara vəğdələr, Sərli qarasının yılısı. Yaxınaya sinə qoşub alğan, Көксілер әшəllərinin suluşı. Güzlər bulup gidip barasın, Sen sonlu yaprak bulup talpınır. Yüreğimde minin dürlep yana, Kızgı uşaklarının yalkını. Güzler bulup gidip barasın, Sen sonlu yaprak bulup talpınır. Yüreğimde minin dürlep yana, Kızgı uşaklarının yalkını. Ырыты жырыбыден қырыйдықлар кетесің. Бәйрам ансамблі филармония сахнасында. Фидаил Валиуллин, синтезатор, жақсы жігітіміз. Ансамбліміздің музыка жетекшісі Марсель Шамсетдинов гитара. Dürlep yana minem yüreğimde, O'tganlarning her bir mizgili. Ul günlerinin her bir mizgilida, Min tabanırmın doy izgili. Güzler bulup gidip barasın, Sen sonlu yaprak bulup talpınır. Yüreğimde minem dürlep yana, Kızgı uşaklarının yalkını. Güzler bulup gidip barasın, Sen sonlu yaprak bulup talpınır. Yüreğimde minin dürlep yana, Kızgı uşaklarının yalkını. Güzler bulup gidip barasın, Sen sonlu yaprak bulup talpınır. Yüreğimde minin dürlep yana, Kızgı uşaklarının yalkını. Рахмет, Азат. Рахмет, яқташ.
Қадірлі достар, әйе, мына экранда сіз алтын көзінің мотор орманында жүгірішіп жүрген мотор сабыйларыбызны көрдіңіз. Не үшін айтам, тәсвилеп бұл көрінішіне. Чөнки шушы қызлар, малайлар арасындағы ең мотор қыз менің алсуым араларынан бірісі, ең моторы. Сіз енді көрдіңіз алсуымның никах күнінде мына жырның яшы турында аңлатасым келе. Мына шушының хатлы ғұмыр бұл жырның. Мен сізге рахмет айтам, жырымны яшаткәнігіз үшін, ғұмыр бергәнігіз үшін. Сізге бик зор рахмет жырларыма. Мына сіз бәлкі көпләрігізді біліп тә бітірмейсіздер. Менің шақты ғына өзімнің ижат еткен жырларым бар. Мен аларыны енді соңғы вақытларда ғана әйткәли башладым. Мына бұл менің өзімнің ижат еткен жырым, өзімнің жырым деп. Хәзір жырланашақ жырымны біз мұннан неше еллар элек ижат еттік Фирзар достым Муртазин белән бергәләшеп. Йөрәгемнең иң әрнелгән, яралы, қан тамган чаклары Мәскәүдә, Мәскәү филармониясында эшләгән елларым иде. Ул чакларда біз яшьләр җыенын үткәрәйдек бергәләшеп, стадионнардан стадионнарга мотор итеп шунда дуслаштык үзара без Айдарлар белән, Фирзарлар белән, һәм дә инде хәзер җырланачак җырыбыз шушы дуслыгыбызның бер җимеше. Үкенергә хәзер җаным соң. Фирзар Муртазин кие Хания Фәрги сүзләре. Хыянәтің исті барысын, үкенерге инден ялымсың. Әмінімә сені сағынмейм, хәзіріңе сен атағынмейм. Алларыма шығып ялынма, кері қайтмам сен атағынмейм. Әмінімә сені сағынмейм, сен атағынмейм. Алларыма шығып ялынма, кері қайтмам сен атағынмейм. 30 елдан соң яңа туған аранжировка біздің. Марсельникке достар, алқышlar өзіне. Күтіп барған, ялған мезгілге алыштырдың, сен барысың, неге хаман ізіліп табасың, әрмүкен ішілік қарашың. Әмінімә сені сағынмейм, әжіріңе сен атағынмейм. Балларыма шығып шақырма, кері қайтмам сен атағынмейм. Әмінімә сені сағынмейм, әзіріңе сен атағынмейм. Балларыма шығып шақырма, кері қайтмам сен атағынмейм. Вақыт дауалар, түзелірлер әлі яралар. Біз гіне бірге болмабыз, йырақ аяғын аралы. Әмінімә сені сағынмейм, хәзіріңе сен атағынмейм. Алларыма шығып шақырма, кері қайтмам сен атағынмейм. Сені сағынмейм, әзіріңе сен атағынмейм. Алларыма шығып шақырма, кері қайтмам сен атағынмейм. Алларыма шығып шақырма,
қайтмам сиңа тағын мен, кері қайтмам сиңа тағын мен. Бик зур рахмет. Менә бу җырны җырлагандагы игътибар итәм. Таныш җырыбыз 30 елдан артык инде бу җырны иҗат итүебезгә. Залда күпчелек рәхәтләнеп хатын-кызларыбыз җырлап утыралар. Дөрес. Вакыты белән, шамасы белән горур була белергә дә кирәк, кызлар. Шулай ул, шулай. Тормыш бит, нишлисең? Шуңа әйтәм бит, шундый чаклардарак язылган җырларыбызның берсе. Менә хәзер, кадерле дуслар, беренчедән менә шушы сәхнә мин Мәскәүдән 81 елны укырга Казан театр училищесына күчтем. Мәскәүдәге 2 югары уку йортымны ташлап. Һәм дә инде hiç gene de okunmayayım. Менә шул елларны монда кинотеатр иде. Киров исемендәге кинотеатр иде. Аны сез күпләрегез хәтерлисез, йөргәнсездер дә. Монда зур шундый люстралар эленеп тора иде. Мин ни өчен моны сөйлим? Менә шуннан соң хәзер бу бинабыз безнең төп йортыбызга әйләнде. Филармонияның үз бинасы барлыкка килде. Ул элек безнең театр училищесы янындагы кичкенә генә бер иске бина иде. Ул йөрәк әрни иде шушы биналарга карап. Безнең Казан театр училищесы да һаман шушындый булды, ул ташланды хәлдә. Әле дә шулай юктыр, мөгаен барып караганым юк. Менә Кадинадыр улына мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Алынып шушында, ул Камал театрында ничә еллар эшләде, тугры булып, халкыбызга хезмәт итте. Шушындый затлы бина булып, шушында хәзер безнең тамашачыларыбыз килергә өйрәнде, йөрергә өйрәнде. Без башта инде теләр-теләмәс кенә атлап кергән идек бу ишекне. Әмма рәхәтләнеп киләбез, горурланып чыгып басабыз шушы сәхнәләргә. Шуңа күрә Хадим Надир улына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу сәхнәләрдә безнең илһам агаларыбыз, Әлфия апаларыбыз җырладылар. Хәмдүн апабыз һаман да җырлый әле. Әлхәмдүлиллаһи шөкер һәм башка. Алкышлыйк әле үзен. Бик хөрмәт итеп яратам, бик нык дус яшибез без Хәмдүн апа белән. Һәм әлбәттә, барысында әйтеп санап бетерлек түгел, филармония көчле, мондагы оркестр бик каты көчле. Хуҗаның үзеннән тора, аның игътибарына, безгә артистларга бик нык игътибар кирәк шул. Ярар ул эстрада җырчылары бер кию үзебезчәрәк йөри торганнар, әмма оркестрлар филармониягә кагылып, филармониядән әллә кая ерак китә алмыйча шушында табынып яшәгән җырчыларга җиңелдән түгел. Менә шулай хуҗаларга рәхмәт әйтеп, хәзер җырланачак җырымны мин бары тик баян белән генә үземнең якташым иләле монда уртагырак, кыюрак Башкортстан җегете Илнур Саттаров белән бергәләшеп, үзебезнең туган якларыбызны сагынып, Уфа көен башкарыйк әле үзебезнең олуг җырчыларыбыз хөрмәтенә.
жырлары жыры. Barımızda tanışılan yerimiz, halik yerimiz yanırır. Көңіліңіз жанымды тілесе, рахаттанып құрылып, жырлап отырыңыз. Ойнайды, рахаттанып ойна. Qozanlarına tugul, Irak şehirlerden kelgan dostlarımız, gayla dostlarımız var. Dimitrovgrad, Radiv, Güzeliye. Rahmet sizge bir zor. Hem başka şehirlerden kelgan tamaşaçılarımız. Nöleketim, sabır idim, yüreğimi mabudem. Sinirleketim, sabır idim, yüreğimi mabudem. İlnur Sattarov. Biz rahmet. Шыннан да Хани апа көңіліне тетрендіре тұрған жер болып шықты бұл. Хани апа, мен сіздің туған күніңіз білән құттылап,
Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония исеменнән сезгә менә шундый матур чәчәкләр. Sübhanallah. Karim Nadirullah hem anın komandasına min rahmet. Rahmet. Bütün gümürlerge Тиң мезгилләр шушы буладыр инде ул, дуслар. Инде менә хәзер репертуарымдагы иң яраткан җырларымның берсе һәм иң хөрмәт иткән авторларыбыз. Без инде мин сөйләгән бар, тагын бер кат сөйләмичә булдыра алмыйм. Авылда, урамда, гармунда уйнап җырлап үстек без. 40 яшыма Флюра Хөрмәтованың хромкасын миңа Габдулхай аны елата аңардан алып кайтып миңа бүләк итте өйемдә хромкам тора. Үзем генә калганда хәзер ояла дәвани буларак уйнап җырлыйм. Инде авылларда таңга кадәр уйнап җырлап йөри торган җырларыбыз бар иде. Ул армиягә затканда җегетләребезне елый җырлап озата идек. Ике республика баласыбыз дип әйттем. Илнур белән икебезне, без байбыз, шуның белән Башкортстанда туып үстек, тәрбияләндек, белем алдык, моңнарыбызны йөрәкләребезгә салдык, һәм дә инде бүген рәхәтләнеп, әлхәмдүлиллаһи шөкер дип, татарларның йөрәге булган, үзәге булган Казаныбызда, Татарстаныбызда яшибез. Рәхмәт Татарстанга. Моңланабыз. Bütün татар дөньясы булган җирләргә чыгып, гастрольләрдә, сәяхәтләрдә йөрибез, сәфәрләрдә. Инде шушы ике республиканың олуг шәхесләре Рим ага Хәсәнов композиторны белмәгән кеше юк. Һәм дә инде күпме матур җырларның авторы, күпме шигырьләрнең авторы булган Ринат ага Мөслимов. Абыем дип әйтәм, бүген залда алкышлый әле үзен. Үзенең акыллы киңәшләре белән һәр вакытта ул йөрәге белән сизеп тора минем иң бәхетле мизгелләремне дә һәм иң авыр хәсрәтле чакларымны да Хания абыстай дип бер шалтыратып алса, бөтен кайгыларым сибелеп таралып китә. Шуның өчен сезгә бик зур рәхмәт, Ринат абый, олуг абыебыз булып, бер мине генә түгел, аның үз филармониясы бар. Үзе җыя яшьләрне, җырларны нинди җырларга өйрәтә, тәкъдим итә, туры юлларга чыгара. Шуның өчен сезгә сәламәтлек, исәнлек, саулык теләп, бу җырыбызны сезгә багышлыйбыз. Һәм әлбәттә, сезгә кадерле тамашачыларыбыз, бергә җырлыйбыз. Сингән чәчәкләр, ярый синең булсын. Чәчәкләр уянар Илнур. Киттек җегетләр. Яз көннәрендә җиргә ямьсез
ettirip rahmat Haniye. Amin, amin. Selamet bulunuz. Dağın bir bardağı çocuklar. Ay жалко. Тишин әлі шушы тиклем матурлык, шуңа айтам мин. Рәхмәт сезгә. Роза чәчәкләрен алу шул тиклем күңелле. Өйгә кайтып берничә сәгатьтән соң башларын игәч минем дә башым иелә. Әмма шушы тиклем матурлыкка йөрәк ничек түзеп калырга мөмкин? Рәхмәтләр яусын. Каралы якташ. Картая да белмәдең. Син. Монда яшьләренә үкшеңә басып килә күрәсең. Германиядән башлап кайттылар. Ярар инде ул чит якларда гастрольләрдә йөргәндә күзеңнең ышкынлап януларын аңлыйм мин. Сагынасыңдыр Казаныңны, хатыныңны. Соңында бит Казан инде, Казан. Зал кемнәр утырганын беләсең. Нигә синең бүген тагыннан ныграк күзең май ашаган мәченеке кебек нык итеп ялтырап янасың әле ул? Менә бәй. Монсы нәрсә бу, нә бу? Казанда да бармак тирлейди, балдагын такмаган, балдагын кимәгән. Көн Ай, өйеңә кайтасың бар. Менә бөтен халык алдында әйттерәсең әйтмәгәннәрне. Ну ярар инде, ярар, сине белмәгән кызлар түгел. Беләм инде күзләрең нигә шулай майланып янганын. Залда әлбәттә Казан кызлары гына түгел, чит яклардан, чит җирләрдән килгән матур кызлар бар. Лос-Анджелестан башлап кайткан кызларыбыз бар, матур кызларыбыз бүген залда утыра. Шуңа күрә мин дә бит юкка гына концертның башын залдан башламадым, юкка гына төшеп менеп йөрмим. Җегетләре да. Әйтим. Ай, Габдулхайсарның артында йөргән арада. Онан да камера тора. Инде булай булгач, якташ әйдәле чыннан да. Менә Лос-Анджелестан башлап кайткан безнең ләләбез хөрмәтенә. Син өздүрү уйна. Мин һәм әлбәттә башка безнең гүзәл затларыбызга ак яулыкларын бәйләгән матур гүзәл ханымнар бар. Менә монда Марат утыра. Мине гөл үстерергә өйрәтте ул. Теге гөлләрне мин бик нык яратам. Иң беренче Гөлназ Шайхи дустым минем монда Казанга күчкәч гөл алып килеп бүләк итте. Менә аны тырыша шиңнәсен дия гастрольләргә чыгып киткәндә су суып үстерә башлаган идем. Вот Марат башлады миңа гөл бүләк итәргә концерт саен. Өй тулы оранжерея хәзер минем. Менә үзе матур, үзе авыр, үзе җаваплы. Мин инде Марат синең эчендә булсын һәм менә монда безнең җегетләребез утыра, асыл җегетләребез, сезнең эчендә шаян җырыбыз, таныр җырыбыз. Сезнең өчен җегетләр мин җырлыйм. Сезнең өчен.
Жармысының бармақтары сайын мұхаббат аның бірі. Қара, нәсі қылана. Илнұр. Нәрсе күттәсің, инде сен кемне күттәсің. Тезләтәсің килмей мине бәхет итәсің. Уңга карап, сулга карап бәхет эзлисең. Эзләгәнең бәлки миндә сен күрмисең. Мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көнгә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көнгә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көнгә үземә каратам. Мин бит сине шундый яратам. Хыялымда сине көнгә үземә каратам. Хыялымда сине көнгә үземә каратам. Хыялымда сине көнгә үземә каратам. Ana, kızlar alıp gitken şeydeydi. Kuz gidirgençi. Татар эстрадасының иң дәртле, иң шаян жыршысы Хания Фәрхи Биктахирова. Tağın gönlünü bağır. Subhanallah. Rahmet. Hıfı deyip yazılған біздің Марат повар жігіт. Міне, коллегалар білән біргелеп, нинди торт әзірлеген біргелеп чәй ішербіз, қадірлі достарым, ярый ма? Рахмет, Марат, достым. Рахмет сізге. Достар, бақытлы болыңыз. Татты тұрмыш кешеріңіз. Ey Allah, ey Kızım, Allah saklasın. Cemaat, tübenişten kaytıp kilem. Bir kıtışkış hal buldu bit. 4-nji yurtta pajar buldu. Халык мәшкиле малай тегендә кем чиләтләп су ташый, кем багур күтәргән, кем шатлана, кем көлә. Шул пожарда Кәримнең тещасы янып үлгән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим, урыннар җмакта булсын. Кәрим янына килдем дә, Кәрим, неужели булыша алмадың, мин әйтәм? Менә булышырга кереп барадырым. Карыйм, шул хәтле тәмләп, сабыйлар сымак йоклыйды ди. Уятырга кызгандым ди. Нишкә күңелле иде шул Кәрим, урыннар җмакта булсын. Җәмәгать, менә әти белән әни сүзен тыңлап авылда калдым инде. Әти әйтә, улым, укытырга акча юк, әнә саный белсәң, авылда көтүче булырсың диде. Менә шул авылдан авылга йөрим инде хәкетү көтеп. Ул әни кенетене башымны ашый, улым, ник өйләнмисең син һаман? Бөтен авыл яшьләре өйләнеп бетте бит. Син әни, мин әйтәм, җүнле матур кызлар юк аны. Шулай дигәч, балар миңа үзләре бер хатын димләде. Карап торам, малай теге яракта, нишава күренә. Ну якыннан бер килеп, авызын бер җырып җибәрер. Гомергә зайкы булып калырсың. Әле аның авызы җылып бетә алмый бер 6-7 минут. Алдым инде әнигә каршы килеп булмый бит. Бер караватым бар ин, шул караватта буштырмасын дидем. О, күпне күргән нәрсә күп белә инде ул хатын. Җитмәсә бухгалтер булып эшли. Көндә эштән кайтып керә дә килә дә, ул кызга янына карана, килә дә, ул кызга янына карана. Нәрсәләреңне карыйсың анда, мин әйтәм. Билләремә карыйм ди. Соң мин әйтәм, ул синең билләреңне күрер өчен баштан 2 күкрәгне сыртыңа салырга кирәк. Син дә утырасың, нинди бухгалтерда бил булсын ул. Гомер буе утырып. Аннары кирип китә душка. Шишен алмый әле ул. Үзем булышам. Шуннан соң кирип китә. Аннан соң мин ачкыч тишегеннән
Қарап тұрам. Қатынға қарамайм мен, счетчикқа қарайым. Аңа кеткен су расходы банкротқа шығарас көрі. Шуның үшін өзім егіріп кіремді, тизген әтігінің 1 гектар арқасын шығып шығам. Қат мен өзім көрші Фәритке кіріп жуынам енді. Оларының счетчигі жоқ. Ярты жерәгімні бітірді ұлқатын, бұлай ішләді, көпні білә, көпні көрген нәрсе. Әзірәк шуныдан ял етейім дейіп, гаражға түсіп кетем. Ой, гаражда рахат. Жан тынышлығы, іш құшушы жоқ, ақырышы жоқ, үйретуші жоқ. Абет тирәләрі, шулай Илдус білән әзірәк зәмзәм су жибәріп отырадырық. Қазір Илдус білән сөзге келдік. Қаралы, малай, әйді спорлашабыз дей. Міне мен дей, өз көзімні өзім түшлей алам дей. Әйтем шайырмайын түшләгенде бар кетіп отыр. Түшлейм де бір ярты қуясың мұ түшлейм дей. Әйтем қуям, түшлей алмайсың. Оказывается, тігінің бір көзі пұяла екен. Көзін тартып та шығарды малай. Түшләді де, кері тығып та қойды. Қазір бір яртын ұттырдым бетінде, егірттіріп барып бір яртын алып келдім, еке отырып іштік. Қазір көпте өтмәді, бұл меңа тағын болайды. Біләсің келсе, мен бетәлі екінші көзімді де түшлей алам дей. Мәйтем жоқ, мәне мұсын алдалы алмассың. Әлі көзіңні ян-янға ертіп көрсеттім. Ері мен айтам, алдалы алмассың. Түшлейм бір ярты қоясың мұ, түшлейм дей. Айтам, қоям, түшлей алмайсың. Оказывается, тігінің екі түш қазынасы да хыкіметнік екен. Екі түш қазынасын тартып та шығарды. Түшләді де, кері тығып та қойды. Қазір тағын бір яртын ұттырдым бетінде. Егірттір барып алып келдім. Айтам, Илдос, яқшы шақта тоқтайық. Орақыға егіре бұрышқа батып өттім, мен айтам, іштансыз қалдырасың. Зинхар үшін яқшы шақта таралы шық, мен айтам. Шуннан соң қайтып кеттік мұның білән матурғына. Енді төбенште затып қалдырдым мен мұны. Қатын оқла білән қаршы алды матурғына. Мен өз жолым білән қайтып кеттім. Қазір біраз бара тұрғаш қарайым, сейір тоғышылар келе. Үтірәлер, сұялар! Үтірәлер, сұялар! Қазір нәрсе болды екен deyip, біраз бара тұрсам, қарайым, ғалим жанабилар ертыннан тоғыш келе. Үтірәлер, сұялар! Қазір нәрсе болды екен deyip, жегіріп тәкірдім. Ишекне тибіп жибердім гіне. Қарайым. Золда ғалим жанабай гәжет тұтқан оқып отыра, бірні болмағандай. Қазір көрші бөлмәе кірсем, тегінде Әсмәбек апа ыршығын тұтқан, жынырлап отыра. Үтірәлер, сұялар! Үтірәлер, сұялар! Мәйтем нәрсе болды, Әсмәбек апа, неге ақырасың? Бола қойым, сен міне әлі ол. 2 сағат бой ақырып отырам, емі? Шынна бөлсәң, әттәкіріш yok бетті. Мәйтем, Әсмәбек апа, сен де енді кіші қорқатап отырасың, мен айтам, ярты жерәгім қалмады шесті. Олай шойыртмайлар енді. Шуннан бір-бірізін аңлағаш, қайтып кеттім өз жолым білән. Қайтқашықларға аттым, екен-шекенне тұрдым. Баш ауырта, пахмел, сушняк, тігі кобра ішіп шықты. Пакетлар тұттырды, жинайды, дашыға түшәбізді. Қама тұрғына дашыға түшіп барабыз, пакетлар көтерген. Қатын меңа, әне, қара, хайуан, жүннерлер, төбелерін яу біттірді. Біздің нәрсе, абыр шотқа тақтасты қақмаған. Ну түзәм енді, ішті янайны малай, ну қәл жоқ етмәсе. Чып барабыз матурғына тағын. Қазір көпте өтмәді, бұл меңа тағын болайды. Әне, қара, хайуан, білесің келсе, әне, жүннерлер, төбелерін яу біттіргеш, төбе башына сайысқанда ясап қойғанды. Не может быть, мен айтам, ясағанды. Қазір яқынырақ келіп, тегі сайысқанға кішт деп жіберсем, сайысқан шты да кетті. Нұхатын болайды. Әне, қара, хайуан, міне ол білесің келсе, жүннерлерінің, емі жүннерлерінің ясап қойған сайысқандар да ашып кетеді. Екінші күнні тұрдым, шулай матурғына қазір жуынды, машадым ішті. Сумкыма іш қараларын тұтырып ятадырым, балтасын, пышқысын, шөкшін, қадақларын шында.
Тігі көбір тағаншып шықты. Қуажиынның хайуан, іштерге инді. Әйтем, нешлеп іштерге болсын? Өзің әйткен ең бейт. Абыр решетка тақтасы қоқмаған дейп. Мәне шуна қадақларға чып барадыр емәлі. Базардан барып тақта да алдым. Ну, тігі нарат тақтасы қибатыр ағай, конечно. Мен тігі қуайын тақтасы алдым. Ну, егетлер әйтә, қуайын тақтасына қадақ ауыр кірәді. Ну, мәне қатының, күн бағышмайында 2 кило қадақны жарыт етіп берсе, қадақ жылдап кіріп кетеді. Қазір қатынға бұл сөздерін айттым да, бит қатын қаршы келмеді. Тартып шығарды малай сковородкасын, плитаны қабызды, ярты бутылка күн бағышмайын тындырды. 2 кило қадақны шунда салды да, жылдатағына малай, искырлар шыққаншы. Мен шул вақыт көрші бөлмеге кірдім де, кісемнен телефонымны алдым да. Алло, бұл психбольница мы? Қатын таң тишігінен 2 кило қадақ жарыт ете, срочно алып кетігіз деп айттым. Тігілерге дәйбет болды план өтерге. Наконец-то қытылдым тіге ждақадан. Шуннан соң аңладым жәмәғат. Кіші демлеген қатын біләңіне тұрып болмай екен. Марсель Закиров. Рахмет бек зор. Инде хөрмәтле тамашачылар, менә бит инде яз, айын аяк бастык дип, инде язның соңгы айлары калып бара. Инде язга кергәндә бар табигать, бар тереклек уяна. Агачлар киенәләр, кызлар шишенәләр. Менә шул форсаттан файдаланып бик бер матур шигырь искә төште. Хәзер шуны сезгә сөйләп китәсем килә. Ул атала егетләрнең кызларга киңәше дип. Кызлар, язны каршылыйсыз, елмайып һәм көлепсез. Кар астыннан калкып чыккан умырзая кебексез. Тәмам акылдан шаштыра сихрле күзләрегез, әйтелмәгән сүзләрегез һәм шәрә тезләрегез. Һәр егетне әсир итә аппак муеннарыгыз, бер чакрымнан тәэсир итә кайнар куеннарыгыз. Кызлар, сез шундый сөйкемле, шибәр, мөлаем, нәфис. Кай чагында сезне шәрә килеш күрергә тели нәфис. Шишенергә ашыкмагыз. Туктап калыгыз. Егетләрнең киңәшендә бераз искә алыгыз. Бөтенләй шәрә калсагыз, бу түгел гынах диеп, бар егетләр калыр катып. Әйтерләр бер ах диеп. Озатсыннар сезне сакланып, бар карашлары бер булып. Ә күлмәк аслары калсын бөек сер булып. 5 кат күлмәк кисәгез дә, сез мөлаем, сез шибәр. Бер генә тапкыр әйтмәбез, ах диярбез 1000 тапкыр. Кызлар, сезне күрсәк әгәр, уйлый, ярты баш кына. Үтенәбез, шишенегез, бары яртылаш кына. Син ураган юлыны мин урыймын, үзләреңә түгәм күз нуры. Син сулаган язны мин сулыймын. Кайдагына үзең, күз нурым. Кайдагына үзең, күз нурым.
süyelgen talığa min süyelem Birilerge kıyam güzün uğrım Sin süyelgen jilge min süyelem Paydağına üzün, paydağına üzün, gözün uğrım, paydağına üzün, paydağına üzün, gözün uğrım. Kimlergine ağlar hislerimni Tımaklansa yaktı gözün uğrım Jillergine siye şeşlerimni Paydağına üzün, paydağına üzün, gözün uğrım. Paydağına üzün, paydağına üzün, gözün uğrım. Paydağına üzün, paydağına üzün, gözün uğrım. Paydağına üzün, paydağına üzün, gözün Ансамбліміздің төп солисті Фәннур Нажипа. Musa Malikov dostlar. Біргелеп жүрдіңіз достар, қайырлы кеш. Дулқынлана сиңа таба, қайнар шашқын хисләрім. Біздің мәхәббәт ғүмірлік, бір кіміні дә кертмәмін. Біздің мәхәббәт ғүмірлік, бір кіміні дә кертмәмін. Назлы қарашыларың білән, барып хәттә тұрсаң да, мен бит біләм, мен бит сизәм, нигенә уйласаң да. Назлы қарашыларың білән, барып хәттә тұрсаң да, мен
саңда. Bir yılım ayıp miğa kilisen, ırıp gitem hislerden. Parama deyip de italımıyım, sen bitminim feriştem. Parama deyip de italımıyım, sen bitminim feriştem. Nazlı paraşıların bilen, parat hatta tursan da. Bin bit bilen, min bisizem, nigine uyulasan da. Nazlı paraşıların bilen, parat hatta tursan da. Bin bit bilen, min bisizem, nigine uyulasan da. Min bit bilen, min bisizem, nigine uyulasan da. Hey! Moңсуланса әгәр күңлең, син мине искә төшер. Бәхетле гомер юлына мәхәббәтебез итер. Бәхетле гомер юлына мәхәббәтебез итер. Назлы карашларың белән карап хәтта торсаң да, мин бит беләм, мин бит сизәм, нигенә уйласаң да. Назлы карашларың белән карап хәтта торсаң да, мин бит беләм, мин бит сизәм, нигенә уйласаң да. Мин бит беләм, мин бит сизәм, нигенә уйласаң да. Мин бит беләм, мин бит сизәм, нигенә уйласаң да. Fidail Valiulli. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Айда Фәннур, давам итәбезме? Ayda. Айда киттек. Эх! Эх! Hey! Йырак араларны якынайтып, кунаклар килгәннәр бәйрәм итәргә. Күңел ачыбызны дәртләндерә, гөрләтеп дөньялар күтәргә. Йырак араларны якынайтып, кунаклар килгәннәр бәйрәм итәргә. Күңел ачыбызны дәртләндерә, гөрләтеп дөньялар күтәргә. Бас әйдә, бас аякларың талганчы, дус ишләрне туганнарның күңелләре булганчы. Бас әйдә, бас аякларың талганчы, дус ишләрне туганнарның күңелләре булганчы. Бергәләп! Бибет! Дөнья мәшәкате онытыла, дуслар белән бергә күңел дәртләнә. Җырлашып, биешеп яшигәле, бәйрәм иткәч дөнья ямьләнә. Дөнья мәшәкате онытыла, дуслар белән бергә күңел дәртләнә. Җырлашып, биешеп яшигәле, бәйрәм иткәч дөнья ямьләнә. Бас әйдә, бас аякларың талганчы, дус ишләрне туганнарның күңелләре булганчы. Бас әйдә, бас аякларың талганчы, дус ишләрне туганнарның күңелләре булганчы. Мондый очрашулар кирәк була, күрешик без әле һәрбер бәйрәмдә. Өмер үтсә үтсен уйнап көлеп, күңелләр яш калсын һаман да. Мондый очрашулар кирәк була, күрешик без әле һәрбер бәйрәмдә.
Bayram Fidail Valiulle. Fanur Najipov bayram ansambli yigitleri. Qonaq yigitlarine bağışlaymiz bu yarışmada dostlar. Eğer sen güldüğüme yanıma Eytirsin ölegim davulga Uğramdan kızgalla yüreğim Oyuklar yuğalda düregin Sirek bilesin şul jigit Yaşaysin uzakni üzdürüp Arıysan yürekni yandırıp Gidesin sağını kaldırıp Şırgatın isen mi diyüven? Bir bayram yılmayıp gülüven. Şu yaktan alalım gözümni. Yaxdan bir şibir tuzumlu Şırgatın isen mi diyüven? Bir bayram yılmayıp gülüven. Şu yaktan alalım gözümni. Yaxdan bir şibir tuzumlu Sen ayıda yokturar Sulıysa havalar tatlırar Acımakta işigin başladı Şuna mı yuklar başladı Sirek bilesin şul jigit Yaşaysin tüzekni ızdırıp Varıysan yürekni yandırıp Gidesin sağını kaldırıp Şırgatın isen mi diyüven? Bir bayram yılmayıp gülüven. Şu yaktan alalım gözümni. Yaxdan bir şibir tuzumlu Ana şulay. Birge. Şırgatın isen mi diyüven? Bir bayram yılmayıp gülüven. Şu yaktan alalım gözümni. Yaxdan bir şibir tuzumlu Şırgatın isen mi diyüven? Bir bayram yılmayıp gülüven. Şu yaktan alan tuzumlu Yaxdan bir şibir tuzumlu Big zor rahmet. Big zor rahmet. Rahmet sizge. Baqitli bo'ling'iz. Qadrli do'stlar, mana menim iki Qozon sahnasi endi ol. Moskva sahnasi, Питер sahnasi. O'zincha har bir javoblılık, o'zincha o'z auralari bor alarning. Ammo menim uchun eng ağır cevaplı sahneler ol Tətişli sahnesi. Çünkü onda benim bütün tuğanlarım, əniyim, tuğanlarım, avuldaşlarım oturalar. Hem de indi mene bugün zalda büyük dolular oturalar.
шуңа күрә килен буларак алар алдына җавап тотам. Әлдермеш җырын җырламасам, гафу итмәсләр. Шәүкәтләр мине кертмәсләр. Шын шаяру аша бу җырымны сезгә багышлыйм. Һәм әлбәттә барыгызга да кадерле дуслар, туган илебезнең, туган җиребезнең, туган нигезебезнең кадерен, рәхәтен белеп яшик әле бергә. Туганнарыбыз белән бергәләп. Һәм әлбәттә бергә җырлыйбыз. Şaşıratı boyuna bustuk, süydürge boylarında. Bir su tamşılarıday, bağladın silularında. Fayda məni əldirmişke, fayda məni. Şişməgə düşəməli, Aman sinə süyənliyir, aman sinəliyir. Sərmənə şişəməli, Тарихларга кирип калган күренешләр экранда дуслар. Eldirmiş yaklarım bizi, müferdet üzenleri. Aman sinesi yanılıyor, aman sineliyim. Sermene şişemeli, sermene şişemeli, sermene şişemeli, sermene şişemeli. Eldirmişke koydum eli, eldirmişke koydum eli. Рәхмәт, дуслар, рәхмәт Казан кунаклары.
Bir рәхмәт түгел, 1000 рәхмәт әтием әйтмешле. Кадерле дуслар, бәхетле булыгыз, исән сау булыгыз. Якын кадерле кешеләрегез белән кадерләрен белеп яшәргә озын-узак еллар безнең җырларны тыңлый насип булса иде. Еллар аша сыналган якын дусларыма, якын сезнең дусларыгызга багышлыйбыз бу җырыбызны. Якын dostuma. Eşkirsiz dostluk bulmayı diler. Baridir şanam dostlukka. Alıştırmasıydım dostumlu. Dünyadağı bütün baylıkka. Yakın dostun bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Yakın dostun bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Dostluk bir güne yaklı bulmay. Kirek kaytara da bilirge. Çakırsalar işlerimni taşlap. Yürürem dostlarga yerdemge. Yakın dostum bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Yakın dostum bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Dünya boylap sevilgen dostlarım bana. Kichkina bilme bir ölüşü munda dostlar. Yanlarında dostlar көп bulsa, жеңілірек dünya көтüе. Рәхәт шақтағына сезілмей, өмір кәйлерінің өтуе. Yakın dostum bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Yakın dostum bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Yakın dostum bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Yakın dostum bir жылы sizi. Bir qaraşı can verirde. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Baylı şatlıkların silerdey. Dostlarım bulurlan işite. Рахмәт дуслар. Рахмәт газиз дусларым. Рахмәт кадерле тамашачыларым. Менә юбилеем да түгел бу. Менә шулай туры килде. Уйладык та без бүгенге концертыбызны шулай оештырырга һәм мин һич кенә дә үкенмим. Ничектер шулай традиция кирип калды инде. Туган көнемне мин үземнең концертларым белән үткәреп җибәрәм. Сезнең белән. Сез минем иң зур, иң олы бүләгем гомер юлымда. Җегетләр, сезгә бик зур рәхмәт барыгызга да. Рафаэль, нишләп чыкмыйча торасың? Якын дустым, җырын җырлаганда син басып торырга тиешсең. Халкыбызның таланты менә шушылай
Motor aşık, yaktı köngülü bilen kilgen ansamblimizin dostu ol bizning şulay, qadrli dostlar. Indi Germaniyadan qaytgan bizning Musabız kichkineden başlap bilamiz. Bizning G'aysamiz İlnur yaktaşım, Mamadur Şennurim, Kazan Marselim, Layeş Fidailim, Ferit Minglibayev, eng uzak yıllar menen bilen birge işlegen kompozitorubuz, tavuş rejissyorubuz bugün zalda otura hem. Rüstem dostum video, siz көрәсәксез әле bu yazmalarını da, qadrli dostlar, iste kalacak bugünkü günüm benim. Min uyluyum, sizin de köngülleringizde saklanır. Her birigizge isenlik, sağlık, baylık dilep, başkarabız bu jarabızını. İste kalsın, istelikке kalsın. Güneşinler gerek, güneşi gül, yüreklerde varsın jılımız. Güneşinler gerek, güneşi gül, yüreklerde varsın jılımız.
tamaşaçılarımız, milletleşlerimiz, oldaylımızını, matur jeylerimiz, saban tuylarımız küte. Matur bulsun, matur olsun, birge olsun. Biz sizni ihlas könglimizden yaratabız. Sağ bul Kazan, kilesi uçurashuvlarga kadar Kazan! Bu gerçeklerken